Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Бүгенге чыгарылышта сезгә атна дәвамында татар дөньясында булган кайбер вакыйгаларны кабатлап күрсәтербез. Сезнең белән мин Эльвира Хөснетдинова эшлим. Бүгенге шәхесләр сәхифәсендә Чатыртаулы, гаҗәеп табигатьле Азнакка якларында туып үскән әдип турында сөйләрбез. Марсель Галиев үткен телле шагыйрь дә, прозаик һәм публицист та. Моңа өстәп әле ул рәссам да, һәм бу аның иҗатында да чагылыш таба. Быел Марсель Галиев 75 яшьлек гомер бәйрәмен билгеләп үтә. Юбилей кичәсе Сәйдәш мәдәни үзәгендә узды. Чарага дуслары, каләмдәшләре һәм аның иҗатын сөюче тамашачылар килгән иде. Шәхесләр сәхифәсендә Тукай премиясе лауреаты, танылган язучы Марсель Галиев. Рәсем шуй үземә Азраил менә бу кебез ялып ята иде. Бала чагында рәссам булырга теләгән ул. Фотосурәткә төшерергә ярата, гап-гади чәчәктә урман ияләре, җәнлекләр, тагын әллә нинди җан ияләре күрә. Марсель Галиевның әлеге күрә белү сәләте әсәрләрендә дә чагылыш таба. Ул үзе бер иҗат дөньясына, безнең тел байлыгына алып кирип китә торган үзенә бер дөнья. Чөнки ул ничектер рәссам күзлеге белән карап яза. Ул рәссамнарча фикер йөртә. Һәр язган сүзе ул үзенә күрә югары поэзия шикелле, хәтта проза язганда да. Без инде Язучылар союзында бергә эшләдек. Фанави рәис иде ул вакытта. Безгә инде ул вакытта әле күп журналлар, газетлар чыкмыйдыр. Иделнең Алмалахы гына бар, әле Идел журналы юк иде. Салават күпере юк иде ул вакытта. Шуңа күрә без инде кызык өчен генә түгел, күңелле булсын өчен дә Дивар газеты чыгарадык бергә. Уларның редакторы иде ул вакытта. Аннан соң ул редакторлык миңа күчте. Шундый менә Дивар газеты тылсымлы каләм дигән газета чыгарадык. Ул шушы каләмне инде бөтен кеше язучылар көтеп аладыр. Аны безнең инде Марсель Баяныш үзе рәссам да бит, текстларында үзе яза, рәсемнәрендә үзе яза. Шул бер килгән кешенең бер ягында килгән була инде. Ул һәр вакыт уйчан, иңнәрендә бөтен дөньяны күтәреп торадыр сыман. Танышлары аны чәнечкеле телле, сәер, каршылыклы хылыклы диләр. Бер карасаң, ул менә ханнар кебек шундый горур, тәкәббер. Бер карасаң, ул шундый уйчан, моңсу. Бер карасаң, ул дәрвиш кебек, аның күңелендә нәрсәдер бар кебек. Менә шушы күңелендәген ул дөньяга чыгарып салыр кебек, ләкин бик тирән яшәргәчтер ул аны салып чыгарып салырга да ашыкмас кебек. Аннары аның адымларын карагыз сез. Кеше бит инде кай вакытта кая булса да ашыкканда йөгерә, чаба, тизрәк барып җитәргә тырыша. Ул вәкар белән генә атлар. Әкрен генә иттереп. Һәм менә аның кыяфәте күрәсезме, кем килә дигән кебек тоелыр. Ул бер караганда бик җәйсез кеше. Чөнки ул әгәр дә аның фикере белән синең фикерең тәңгәлләшмәй икән, ул бик тиз генә синең якка уша торган кеше түгел. Бары ул үзенекен сөрәчәк һәм үзенекен үткәрәчәк. Һәм аннары аның белән аралашуы бик җиңел дә түгел. Чөнки ул бик күп белә. Ул үзеннән азрак белгән кеше белән артык аралашырга да яратмый. Кем ниндидер бер кеше, аның әңгәмәләше кайсылар да бер өлкәдә аннан күбрәк өйрәтер. Бар тик шундый кешеләр генә аңа кызык, һәм ул тарихны бик яхшы белә, әдәбиятны бик яхшы белә. Халкыбызның тарихын, әдәбиятын гына түгел, дөнья тарихын, дөнья әдәбиятын яхшы белә. Шуңа күрә бер караганда аның белән әңгәмәләш бу бик кызык. Икенче караганда, әгәр дә син әзерлексез булсаң, аның белән уртак тел таба алмасаң, бик кыен хәлдә калырга мөмкин. Һәр очрашудан соң bu abisi нәрсә итергә теләсен дип әйтеп, аның иренеп кенә сөйләшкән сүзләреннән әллә никадәр фикер эзләп уйлап йөрисең. Ул бик үҗәт, шундый аз сүзле, һәр чак кайчандыр нәрсәләр әйтеп бетермәгән кебек шундый искиткеч катлаулы шәхес. Гаҗәеп катлаулы һәм гаҗәеп кызыклы шәхес ул. Шул вакытта бүгенге әдәбиятыбызның иң асыл затларының берсе. Юбилей көннәрендә ТССРның 100 еллыгы медале белән бүләкләнде. Татарстанның Азнакай районы Балтач авылында туа һәм туган ягының Чатыртауларын биекләргә күтәрә. Шатыр
Аның иҗаты үзе кебек киң кырлы. Прозада, шигырьләр дә яза ул, публицист. 1979 елда «Еллар чалымы» дигән тәүге шигырьләр җыентыгы. Бер елдан «Ул чакта» дигән проза китабы дөнья күрә. Шул вакыттан бер туктаусыз иҗат итә. Марсель Галиевның китаплары телебезнең тәмен белүче һәр кемнең өстәлендә. Марсель Галиевның язганнарын инде 40-45 ел буе гаҗәпсенеп укыйм. Һәм безнең әдәбиятта ни кызганыч, татар телен, аның бөтен нечкәлекләрен Марсель Галиев дәрәҗәсендә белгән бөтен кеше юк. Туган телне барыбыз да беләбез шикелле. Менә мин дә әдәби телне беләм шикелле, ләкин мин аның кебек иттереп, менә бормаландырып, солараккан кебек иттереп, йомраннарны сызгыртып, җеп бәйләмен таратып җибәреп, менә шулай иттереп яза белмим. Менә ул яза, сүзнең тәмен белә, bir kişi yazmağınca yazabilir. Gümbezlerin kaya iyi bulgarım, kukler korğuş gülü sitti mi? Dilsiz halak, susuz balık bulup yaşarız deyip. Hüküm etti mi? Аның әсәрләре уйлый белә торган әзерлекле укучы өчен. Аларда көтелмәгән чагыштырулар, телне бизәп, бормаландырып, матурлап иҗат итә ул. Җыр телле, әсәрләрендә юмор сатира көчле. Каләмдәшләре белән аралашулар да урын алган. Казанлыклар журналында даими безнең уен иченә бергә дигән бер рубриканы алып баруын дәвам итеп килә. Ул рубрикада инде төрле артистлар, күренекле язучылар тормышыннан, үзенең замандашлары тормышыннан кызыклы, күңелле хәлләрне укучыга җиткезә. Ул бит әле Марсель рәссам күңелле, рәссам күзле прозаикра түгел, ул әле менә дигән сәясәтче дә икән. Аның менә бу соңгы шигырьләре бүгенге тормышыбыз турында шул хәтле тәнкыйть күзе белән дә һәм аны ишенә үтеп тә аңа бер протест сүзендә язылган. Шуңа күрә аларны укыганнан соң инде Марсель бу әле язучы гына түгел, сәясәтче дә икән дигән бер фикер күз алдына килеп баса. Кайту су буеннан әнкәй кайтып килә, берлегән шәрык кызы нинди мәгънәле җырлар иҗат ителгән аның сүзләренә. Шул хәтле мудрённый итеп урысча әйткән вакытта инде шул катлау текст уланы, мәгънә инде шул хәтле көчле. Мәгънәсенә карап алам да әйтәм, ничек итеп мин моңа яза алырмын микән инде дип шийләнәм мин бу текстларда, шийләнәм мин аңа. Су буеннан әнкәй кайтып килә дигән җыр ул вакытта бик популяр иде, мин әле хәтерлим. Безнең язга җаган роман язган Мәхмүд ага Хәсәновның Uşu җырга бик тәэсирләнеп, менә шушы телевизордан яңгырый һәр көнне диярлек. Марсель туганым ди, бу җыр бит үзе бер романлык ди, менә ул моны күз алдына китерде. Әни ди су буеннан каз кавырлар тутып кайтып килә. Бу күренеш ди, бөтен кешене тәэсирләндерә, җылата хәтта дип, менә шул сакланган хәтердә калган Марсель Маянышның менә шул бер җырын гына әле. Син бер җырың белән генә дә кала аласың әдәбиятта дип әйткән истә калган. Кеше әдәби зат şor zaman katlağı durmay bu küresi kilgende kürer, jalысы kilgende jalı, barabir özünün kişilik sıfatlarını yoğaltmay. Башында уйлар йөрмәсе булган җитди йөзле, тик эчкерсез бала күңелле шәхес ул. Бу көннәрдә генә Марсель Галиевның яңа китабы табадан төште. Сипкелле кояш балалар өчен шигырьләр җыентыгы. Мактансак та койшак, кылансак та шәп егетләр идек майданда. Бәхет дигән сүзне искәрмәдә, бәхет тапканбыз бит кайда да. Эльвира Хөснетдинова, Татарлар, Казан. Атнага бер дәрес калган шартларда татар теле укытучыларына белем бирү җиңел түгел. Әмма алар төшенкелеккә бирелми, элеккечә күңелләрен биреп эшли. Дәресләрне кызыклырак, үтемлерәк итүдә заманча технологияләргә таяналар, яңа ысуллар өйрәнәләр. Ижауның Габдулла Тукай исемендәге гимназиясендә укучыларга рухи әхлакый тәрбиядә этномәдәни традицияләрне өйрәтү дигән төбәк-ара семинар узды. Анда укытучылар көн дәвамында тәҗрибә уртаклашты, фикер алышты. Быел конференцияга килүчеләр күп түгел.
Татар телен бары фән буларак укытучы мөгаллимнәр генә җыелды. Факультатив һәм түгәрәкләр алып баручыларның, бакча тәрбиячеләренең теләге булган. Саклык чараларын күреп, аларны чакырмадылар. Форматта икенчерәк булып, конференция гаять җанлы узды. Бу юлы укытучылар үзләре парт артында бер-берсенең тәҗрибәсен өйрәнә. Удмуртия мөгаллимнәре әгерчеләрдән килүчеләрдән һәм киресенчә. Укытучы да барын белеп бетерми, аңа да белемен арттырырга кирәк. Ижауның Хөсәен Фәйзханов исемендәге лицейында бу дәреслек 2017 елдан кулланышта. Лицей күпмилләтле, укучыларның 50% татар балалары, аларның да күпчелеге рус телле. Татар теле дәресләрендә тагын инсерт, синкен алымнары кулланышта. Җөмләләр төзергә өйрәнәләр. Урыннарын, сүзләрнең дөрес урынга куеп, җөмләләр дөрес булсын өчен шундый алымнарны куллану бик кулай. Әгерче шәһәренең 4-нче санлы мәктәбе укытучылары дару үләннәре темасын ничек ачулары турында сөйли. Дәреслектәге текстны беренче булып йөгерек һәм саф телле укучыдан укыталар. Текстны никадәр дөрес аңлауларын фикер алышу аша тикшерәләр. Укучының һәр дәрестә сүз байлыгы артырга тиеш диләр. Теманы дәрестән тыш чараларда ныгыталар. Яшерен батырын түгел, бүгенге заман баласында укуга омтылыш яту бик җиңел түгел диләр укытучылар. Бүгенге заман баласы бит ул виртуаль тормышта яши. Бүгенге заман баласының дусты бит ул интернет. Шуңа күрә интернет аша китаплар укырга өйрәтү, кызыксындыру, төрле характерлардагы эшләр эшләтеп аларның белемнәрен киңәйтү бит безнең төп максат. Татарстанда чыккан күп кенә сайтларны без кулланабыз. Әйме? Төрле методик үзәкләрнең тоже материалларын кулланабыз, без эштә кулланабыз. Тик без аны үзебезнең дәресебезгә яратлаштырырга тырышабыз. Кисем мәктәбендә җанлы аралашуга игътибар зур. Татар телендә узучы чаралар күп һәм аларда барлык баланың да катнашуына, чыгыш ясауына ирешергә тырышалар. Гадәткә кергән Илһам исемле шигырь бәйгесендә әти-әни белән катнашу номинациясын керткәннәр. Өйдә игътибар булмаса, бала да туган телгә салкын карый. Шул дәресне өйдә бала үзе генә эшли алмый. Менә минем онныклар, алар үзләренең әнисе белән, әтисе белән түгел, алар кичләрен миңа да шалтыраталар, бабасына шалтыраталар, авылга да шалтыраталар. Аңламаган дәресне без бөтен гаилә белән эшләйбез. Без әгәр дә ярдәм итә алмасак, бала бит шунда туктап кала. Илсия ханым өйдә генә ярдәм итеп калмый, дәрестән тыш узучы чараларда да катнаша. Бу юлы ул Кос өмәсе юласын уздырды. Оныгы Алмаз Аплы Тукай исемендәге гимназиядә укый. Туган тел дәресләре саны кыскаргач, монда түгәрәк эшли башлаган. Атнага 1 сәгать татар теле дәресе белән генә бер дә алга китеп бетмәй. Әллә ул теге моның хәтле китапны өйрәнергәме? Әле 1 сәгатьтә түгел бит. Ярты ел татар теле, ярты ел уку. Шулай бит инде. Анда бер нәрсә дә алга китеп бетмәй. Бу инде безнең шушы дәресләргә ярдәм итсәң, файда булсын дип дигән максат белән ачылган түгәрәк эше. Мөгаллимнәр туган телне укытуда шулай гореф-гадәтләргә дә таяна, заманча технологияларны да үзләштерә, яңадан-яңа алымнар да өйрәнә. Киләсе елда конференцияны тагын да эшлеклерәк итү турында сүз булды. Бөтен дөнья татар конгрессы аша туган телне укытуда Татарстаннан белгечләр һәм дәреслекләр авторларын чакырып. Удмуртиядан Фәнзилә Салихова, татарлар. Кемерово шәһәрендә татар теле дәресләрен курчаклар аша өйрәтә башлаганнар. Аның авторы Рәйхана Григорьева. Ул кызы һәм оныгы белән татар курчаклары ясый. Иң яхшы үрнәкләрне бүген Кемероводагы татар музеенда күрергә була. Әйтергә кирәк, Рәйхана ханым әлеге музейны коручыларның берсе дә. Ни сәбәпле ул татар курчакларын ясауга тотынган? Аларга ихтыяҗ бармы? Айзат Шәймәрданов Кузбастагы татар музеена юл тотты. Менә мин татар мәктәбендә укытам, татар телен, татар тарихын өйрәтәм, татар әдәбиятын белән таныштырам кешеләрне. И кызыксындыру өчен, анда балалар да безнең йөри ди, олылар да. Менә курчак белән иллюстрация күгитеп, курчаклар ясарга булдык. Вот башта без менә әбиләр, бабайлар ничек торган дип, шушы менә авыл өен искә төшерә баралар. Ой, безнең әбиләр шулай итәләр иде, шундый кием бар иде дип, мин дә генә истә тотып, үземнең әби бабайларның искә тотып, шушындый вот ясадык.
Әлеге курчаклар татарның үткәненә, данлы шанлы тарихына алып кайта. Бу кулдан ясалган образларны бүген Кемерово шәһәренең фәнни китапханәсендә күрергә мөмкин. Нәкъ биредә Кузбасс татарларының музее урнашкан. Аны куручыларның берсе Райхана Григорьева. Ул биредә татар теле дәресләрен алып бара һәм татар мәдәнияте учагын саклап тора. Бу хан Сафагари, Актагы Казанның ханы. Аның турында сөйлибез дәресләрдә. Сөембикә, патша тоже, патша хатын Сөембикә. Аның турында дагы шул тарихын сөйлибез. Бу сәүдәгәрләр, 16-17 гасыр сәүдәгәрләре, аларның роли турында дагы сөйлибез дәресләрдә. Имында килгән кешеләргә татарларның нинди урын алганнарын, Россиядә нинди урын булганнарын. Райхана Григорьеваның тамырлары Татарстанның Саба һәм Теләче районнарына барып тоташа. Соңрак аның әти-әнисен Кемеровога укытырга җибәрәләр. Монда төпләнеп калалар. Әлеге курчакларны Райхана ханым ялгызы гына эшләмәй. Аңа аның кызы Юлия һәм оныгы Ева да ярдәмгә килә. Еваның кулында Тукай әкиятендәге Шүрәле. Ул аны үз куллары белән ясаган. Для Шурале я сделала сначала базу, металлический каркас. А после этого я эпоксилином нарастила голову с нуля, когти, стопы, ну и, в общем-то, ткань я обшила. И сколько времени занимает? Примерно неделя уходит на создание одной куклы. Вот к нам приезжал ваш театр, со сказкой Сонаса, и мы были очень вдохновлены. Юлияга татар темасы илхам биреп тора. Мула, его жена, да, вот это мои, наверное, из последних таких работ. Хочется просто показать, насколько, может быть, эта культура нам близка, насколько в то же время, может быть, она немножко другая, ну, насколько с течением времени менялась эта культура, и каким образом мы пришли к тому, что мы сейчас имеем. И вот невеста тоже. Я была сама удивлена узнать, что они уже вроде не как читали, но в то же время вот выглядели конкретно вот так. Поэтому мы привели вот такие вот фотографии, ну вот как есть. И нам, мне кажется, это гораздо интереснее, чем нежели просто смотреть на фотографии. Шул рәвешле Райхана Григорьева гаиләсендә курчак ясаучылар династиясы барлыкка килгән. Мин үзем рәсем ясарга ярата идем, но минем образование юк иде. Шуның өчен менә кызымны художественный мәктәпкә укыттым. Инде Еваны дагы инде ул дагы художественный мәктәп бетерде. Шуның өчен аларның менә карашы профессиональныйрак. Бүген әлеге курчакларны интернетта да саталар икән. Аларны заказ буенча ясыйлар. Башка төбәкләрдән дә ихтыяҗ бар диләр. Мои бабушка и дедушка были мулла. Татар музеенда бүген курчаклардан тыш рәсемнәр, татарча, латин һәм гарәп хәрефләрендә басылган иске китаплар белән танышырга мөмкин. Татарлар бирегә еш килә. Музей апрель айында ачылуына карамастан инде популярлык та казанган. Монда башка милләт вәкилләре дә йөриләр ди. Киләчәктә Кемеровода татар мәдәнияте үзәге ачарга һәм шунда зурак музей ясарга җыеналар. Райхана Григорьеваның планнары зурдан. Идел Булгар дәүләтендә ислам динен кабул итүнең 1100 еллыгын тасвирлаган зур экспонат ясарга тели. Ул курчаклардан торачак. Файза Шаймарданов, Татарлар, Кемерово шәһәре. Дәвам итәбез һәм юлыбызны Татарстан Республикасының Шүпрәле районына юнәлтәбез. Кече Шынлы авылына. Төгәлрәк итеп әйтсәк, Кече Шынлы мәктәбенә. Белем йортының тарихы 4 еллык башлангыч мәктәп буларак 1925 елдан башлана. 1972 елда яңа 2 катлы бина төзелә һәм урта мәктәп ачыла. Ул елларда балалар саны шул кадәр артып китә, хәтта башлангыч сыйныфлар өчен янкырма ясарга мәҗбүр булалар. Бүген дә мәктәп шаугыр килеп тора. Дөрес, балалар саны 100гә дә тулмый. Әмма хикмәт сонда түгел. Укучыларга нигезле белем, тәрбия бирүдә кулланыла торган алымнар һәм шартларның заманча булуында. Хәзер үзегез дә инанырсыз. Киләсе видео язманы карыйк. Сәламәтлекне ныгыту үстерү буенча безнең мәктәптә шартлар тудырылган. Барса да диярлек, менә шундый
кабинетларының берсе безнең релаксация бүлмәсе. Әйдәгез, рәхим итегез шунда. Кабинетта аквариум, ком өстәле, йомшак пуф, утлар, укучылар белән әлеге бүлмәдә ял мизгелләрен оештыру һәрбер укытучының дәрес программасына кертелгән. Бүлмәне җиһазлау тулысынча грант акчасы хисабына. Фәнил Җамалетдинов директор вазифасында сентябрь айыннан башлап кече Чынлыда туып үскән шушы мәктәпне тәмамлаган. Югары белем алганнан соң 2002 елда эшкә кайта. Бүгенге секендә безнең мәктәптә 79 бала белем ала, 21 укытучы эшли. Мәктәбебез безнең кайнар язык белән тупландырылган, укытучылар безнең белемне ала татар телендә. Шулай ук безнең мәктәптә менә түгәрәкләр оештырылган. Шулай ук спорт юнәлешендә дә хоккей мәйданчыгыбыз бар, хоккей уйнылар кышлаган кыш көннәрендә һәм көрәш секциясе алып барыла. Шулай ук безнең менә мәктәптә алтын сәламәтлек буенча алтын дәрәҗәдәге уровендагы мәктәп булып саналабыз без. Балалар саны күп түгел, әмма без өмет белән яшибез ди директор. Менә быел 1нче сыйныфка 10 укучы килгән. Бу авыл өчен яхшы күрсәткеч. Казан безнең бик матур. Укучыларның барысы да татарча сөйләшә. Әби-бабай тәрбиясендә үскән сабыйлар. Балалар бакчасында да татар теле буенча бик күп эшләр алып барыла ди. 37 ел дәвамында шушы мәктәптә белем бирүче Гөлүсә Бохарова. Балалар русчаны әйбәт беләләр, русчада арышалар. Дәресләр безнең күбесе татар телендә бара. Рус азбука дәресләрен мин үзем рус теле укытучысы да буларак русча алып барырга тырышам. Һәм балалар иркенләп русчада сөйләшергә яраталар. Балаларны кызыксындыру максатында безнең инде мәктәбебездә бөтен мөмкинлекләр бирелгән. Безнең бик яхшы кабинетларыбыз, бөтен нәрсә куелган, күреп торасыз. Балаларның әти-әниләре дә бик кызыксынып, укулары белән кызыксынып, төрле чараларда катнашып, бик күп төрле чаралар үткәреп торабыз. Телне үстерү өстендә. Сезне башка телгә тәрҗемә итүче. Татар теле һәм әдәбияты дәресләренә аерым тукталсак, бүген мәктәптә 3 ана теле укытучысы. Без Зөбәрҗәт Әхмәдулованың дәресе вакытына туры килдек. Ул 1987 елдан башлап балаларда татар теленә мәхәббәт тәрбияли. Иң беренче килгән укыта башлаган вакыттан һәм хәзерге вакыттагы укучылар айрыламалы. Элеккеге һәм хәзерге чорны чагыштырып китсәк, алар арасында аерма бар. Элеккеге вакытта балалар китапларны бик күп укыйлар иде. Хәзер инде китапларны уку әзрәк, ләкин инде балалар кирәкле мәгълүматны әйткәннән соң инде интернеттан алып һәр вакытта әзерләнеп киләләр. Уку дөрес әдәби китапларны укуның роле зуррак. Татар теле һәм әдәбияты 5нчедән башлап 11нче сыйныфка кадәр укытыла. Төрле сыйныфларда, төрле күләмдә. 5нче классларда 5 дәрес, 2 әдәбият, 3 татар теле, 6нчы сыйныфларда да шулай, 7ләрдә 2-гә 2 татар теле, 2 әдәбият, 8нче сыйныфларда 2 әдәбият, 2 татар теле, 9ларда 3 тел, 2 әдәбият, 10нчы сыйныфларда 2 татар теле, 1 әдәбият факультатив рәвештә оештырылган. 11нче сыйныфларда да бар бездә 11ләр 2 татар теле һәм 1 электив курс әдәбиятны үтәбез. Туган телгә, милләткә мәхәббәт дәрестән тыш чаралар аша да тәрбияләнә. Бүген мәктәптә 8 түгәрәк эшли. Түгәрәккә инде барлык сыйныф укучылары да йөриләр, кызлар инде. Менә бу ясаган әйберләр мәктәптә төрле чаралар үткәрәләр. Менә шул чараларда алар калфакларны кийләр, бийләр, шул калфакларны киеп, шулай ук инде менә төрле күргәзмәләргә алып барабыз аларны. Түгәрәккә минем 7нче сыйныф укучылары һәм шулай ук 2нче сыйныф укучылары йөри. Менә бу 7нче сыйныфлар белән инде без 5нче елдан бирле шөгыльләнәбез. Чөнки квелинг инде ул аристократкалар шөгыльләнә торган шөгыль. Без шуны дәвам итәбез. Конфетницалар ясыйбыз. Татар хатын-кызларының бизәнү әйберләре булган алкалар һәм инде күкрәкчәләр иҗат итәбез. Альбина Вәлиева сынлы сәнгать тылсымлы балчык түгәрәге җитәкчесе. Инде 15 ел дәвамында Орча педагогия училищесын тәмамлаган. Ульяновск шәһәрендә әлеге юнәлеш буенча әзерлек уза. Әйтергә кирәк, укучылар тарафыннан кызыксыну зур. Шималны да балалар үз көчләре белән таба. Без менә балалар белән кискенне балалар мәктәпкә җыелганнан соң экскурсия ясап, әлеге елгага, Чынлы елгасына төшәбез. Һәм аннан үзебезгә кирәкле материалны инде
Күк балчык дейбез инде, шул күк балчыкны кыш буе курчак ясарга, әйберләр ясар өчен инде туплап куябыз үзебезгә. Иң мөһиме теләк, шартлар шәһәр мәктәпләреннән бер дә ким түгел. Кеше шынлы белем йорты турында сөйләүебезне киләсе тапшыруларыбызда дәвам итәрбез. Гөлия Садыкова, Татарлар, Чүпрәле районы. Бүгенгә сезгә тәкъдим итәсе сюжетларыбыз шулар иде. Татарлар тапшыруыннан аерылмагыз. Исән сау булыгыз.